Юкәләр чәчәк аткан, төзелгән парлы сукмаклар, кыяллар чынга ашкан. Юкә чәчәгенең исе, нигә күңел бүген хисле, яратам дип әйтә алмыйм, ләкин ихлас сөям сине. Юкә чәчәгенең исе, нигә күңел бүген хисле, яратам дип әйтә алмыйм, ихластан сөямін сине. Вак чәчәктәй талпынуым, юлларга ява җилдә, әллә хуш исә, әллә сөю, исертә җәйге төндә. Юкә чәчәгенең исе, нигә күңел бүген хисле, яратам дип әйтә алмыйм, ләкин ихлас сөям сине. Юкә чәчәгенең исе, нигә күңел бүген хисле, яратам дип әйтә алмыйм, ихластан сөямін сине. Чәчәгенең исе, әсир итте, гашик итте, китә алмыйм яннарыннан, мәңгелеккә калам инде. Юкә чәчәгенең исе, нигә күңел бүген хисле, яратам дип әйтә алмыйм, ләкин ихлас сөям сине. Юкә чәчәгенең исе, нигә күңел бүген хисле, яратам дип әйтә алмыйм, ләкин ихлас сөям сине. Яратам дип әйтә алмыйм, ихластан сөям сине.